Баймак районы Иске Сибай авылында урнашкан. Ул 1965 елда Бөек Ватан һугышында һәлак булган яугирләр хөрмәтенә куелган. Был исемлектә минем ике картка татаемдың да фамилияһы язылган. Был бюст Бөек Ватан һугышында катнашучы Советтар Союзы геройы Александр Матросовка арналган. Ул Сибай калаһында балалар сәнгать мәктәбе янында тора. Скульпторы Тамара Нечаева. Мин әле мәңгелек ут мемориалындамын. Ул Сибай калаһының Еңгәү паркында урынлашкан һәм 1985 елда асылган. Советтар Союзы геройы Федор Белов исемен мәңгеләштереп, Сибайда урам 12-нче мәктәп аталган һәм 2000 елда ошо бюст куелган. Бұл һәйкәл еңеү коралы, танкыга каршы ЗИС-2 пушкаһы. Ул 2014 елдың 25 июнда асыла. Бұл пушка Грабин итәкчелегендә 1940 елда эшләнә.